Безнең телерадио компания Русвон Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 3 яшьлек Раян Мортазинның тарихы. Аңа аутизм диагнозы куйганнар. Хәзер балага тернәкләнү курсын узарга кирәк. Ул кыйммәт тора. Гаилә бездән ярдәм көтә. Банан. Молодец. Раян әйберләрне ишара белән тиз генә күрсәтә. Аңа уку җиңел бирелә, сүзләрне тиз истә калдыра. Ә бит бер ел элек ул бөтенләй башкача булган. Эндәшүгә җавап бирми, уенчыклар белән уйнамый, йомык була. Я поняла, что с ребенком что-то не так. Баламда үзгәрешләр күргәч, без белгечләр неврологка, балалар психиатрына мөрәҗәгать иттек. Тик барысы да әйбәт, ул әле кечкенә диделәр. Тагын бераз көтәргә кирәк дип кайтарып җибәрделәр. Нужно еще подождать. Аутизм диагнозын табиблар аңа күптән түгел генә куйган. Бу вакытка Раян индивидуаль программа буенча дәвалана башлаган инде. Махсус коррекцион бакчага йөри. Развиваем мелкую моторику. Вак моториканы үстерәбез. Хәзер бала безнең белән аралаша алсын өчен ишарәләрне өйрәтәбез. Бергәләп уйныйбыз. Барысы да уен формасында уза. Раянның тернәкләнү программасы зур. Гади балага җиңел бирелә торган әйбер Раяннан бик күп тырышлык таләп итә. Ему лечение необходимо. Ему необходимо продолжать заниматься. Аңа дәваланырга кирәк, тормышның сыйфаты яхшырсын, гаиләдә башка балалар белән аралаша алсын өчен шөгыльләнүне дәвам итәргә кирәк. Дәвалау 490 мең сумга төшә. Гаилә битараф булмаучылардан ярдәм көтә. Балага ярдәм итү өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрергә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.